Өлкән яшьтә булсаң да, белем алудан хурланма. Белми калганчы, соң булса да өйрәнеп кал. Легендар борынгы грек шагыйре мәсәлче Эзоп сүзләре белән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Бүген без мәктәп укучылары һәм студентларның укулары турында гына түгел, мөгаллимнәрнең үзләренең дә белем алулары турында сүз алып барырбыз. Алдагы минутларда балалар уенчыгы түгел, яңа остаханәләр профессия сайлауда ничек ярдәм итә? Җыр дуслыкны ныгыта. Татарстанның иң яхшы тәрбиячесе Россия күләм бәйге финалына кайда әзерләнә? Баш тарту мөмкин түгел. Россия хәрби комиссариатларында яшь егетләрне яллауның нинди яңа ысулы барлыкка килгән? Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика көллиятендә мөгаллим булачак студентларга һөнәри эшчәнлегендә ярдәм итәчәк компетенцияләр буенча остаханәләр ачылды. Остаханәләрне ачу мәгариф илкүләм проекты кысаларындагы грант ярдәме белән тормышка ашырылды. Мондый гадәти булмаган лабораторияләр World Skills стандартларына туры китерелеп, барлык кирәкле җайланмалар белән җиһазландырылган. Әйтеп үтәргә кирәк, остаханәләрдә инде эшләүче мөгаллимнәр дә белем ала алачак. Биредә квалификация күтәрү һәм белгечлекне үзгәртү программалары да булдырылачак. Балалар уенчыклары өлкәннәргә ни өчен кирәк һәм булачак мөгаллимнәргә нинди технологияләр ярдәмгә килә? Хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова белеште. Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика көллиятендә бүген тарихи вакыйга өр-яңа заманча җиһазлар белән җиһазландырылган остаханәләр ачылышы. Димәк, киләчәктә башлаганнарны уникаль мөмкинлекләр көтә. Остаханәләрне әйдәгез, бергәләп карыйк. Welcome to Art Pedagogical College. Рәхим итегез, милли ризык чәкчәгебездән авыз итегез. Көллияттә остаханәләр булдыруның максаты зур. Киләчәктә студентлар заманча стандартлар һәм алдынгы технологияләрне тагын да тирәнтен үзләштерә алачак. World Skills Россия стандартлары нигезендә башлангыч сыйныфларда белем бирү, мәктәпкәчә тәрбия, мәктәптә музыка укыту, физик культура, спорт һәм фитнес компетенцияләре буенча укыту каралган. Безгә бирелгән мөмкинлекне тулысынча файдаланырбыз һәм студентларыбыз шушы заман таләпләренә туры килә торган белгечләр булырлар, бер кайда да югалып калмаслар һәм үзләренең монда алган белемнәрен практик юнәлештә киләчәк укучысы буларак, киләчәк педагогы буларак тормышка ашырырлар дип ышанабыз, өметләнәбез һәм моның өчен бөтен көчебезне куябыз. Арча көллияте беренчеләрдән булып педагогика юнәлешендәге яшь профессионаллар федераль грантына лаек булды. Остаханәләрне тормышка ашыру өчен дәүләт тарафыннан 15 миллионнан артык акча бүленеп бирелгән. Бик күп яңа җиһазлар, яңа мөмкинлекләр хәзер көллиятә. World Skills таләпләре буенча җиһазландырылган остаханәләрнең материаль-техник базасы педагогик хезмәткәрләргә, студентларга белем бирү процессын һәм программаларын гамәлгә ашырырга ярдәм итәчәк. Көллиятә педагогика өлкәсендә эшләүчеләр өчен 30дан артык кыска вакытлы яңадан әзерләү һәм квалификация күтәрү программалары гамәлгә ашырыла. Теге елда мин World Skills чемпионатында катнаштым, World Skills Казан шәһәрендә үтте. Теге елда безнең мондый яңа оборудованиелар булмады. Шуңа күрә безнең андый мөмкинлек булмады. Мәктәптә музыка укыту компетенциясе буенча остаханәдә тавышлы музыка кораллары, цифрлы пианино, интерактив такта, мультимедиа проекторы, тиешле программа белән тәэмин ителгән ноутбуклар кулланып дәресләр узачак. Шулай ук EduQuest белем бирү системасы мәктәпкәчә яшьтәге балаларга исәпләнгән. Ул үз эченә мультимедиа программалар белән тәэмин итү һәм интерактив эш өстәле белән 2 пульт идарә итүне ала. Аеруча заманча программа белән тәэмин ителгән интерактив комлык зур кызыксыну уятты. Бу комлыкны балаларга җир төзелеше, климат, су объектларының үз-үзен тотышы, тау төзелеше турында сөйләргә мөмкин. Бу интерактив комлык, гади комлыкта аермалы буларак ул махсус программа белән тәэмин ителгән. Монда балалар төрле уеннар уйный алалар, шулай ук анда җир рельефын, су төзелешләрен, төрле хайваннарны мәсәлән күзәтә алалар. Türlüden türlü яңа уеннар уйный алалар. Чыннан да шушы остаханәләрне аларда мөмкинлекне эшләп һәм ачып булмасы. Моның алдында бик күп кырлы эш булды. Беренче чиратта укучыларыбыз безнең квалификация күтәрү курсларында укучылар. Һәм инде безнең шушы остаханәләрне ачу өчен ремонтта үтәргә туры килде.
Кече сыйныфларда белем бирү компетенциясе буенча остаханәдә кунаклар студентларның акыллы идән, лаб-диск, робототехника, электрон микроскоплар, электрон флипчарт, документ камера, интерактив панель, цифрлы лаборатория кебек заманча җиһазлар белән эшләүләрен күрделәр. Башлангыч сыйныфлар өчен цифрлы лаборатория укучыларда тикшеренү күнекмәләрен үзләштерүгә юнәлдерелгән. Лаб-дискның техник чарасы инновацион ресурсларның көчле чыганагы булып тора. 21-нче гасырда балаларны кызыксындыручы катыр максатыннан төрле интерактив технологиялар кулланыла. Планетарий шундый чараларның берсе. Ул мобиль планетарий купылында шар сыман кино. Моны күрсәтү өчен башта студентлар махсус киностудия программасында фильмны монтажлыйлар, аңа төрле музыкаль бизәлешләр истиләр, аннан соң махсус программада күрсәтелә. Заманча остаханәләр булачак педагогларны әзерләүнең сыйфатын күтәрергә, һөнәри белем бирү программаларын һәм өстәмә һөнәри программалар исемлеген киңәйтергә, компетенцияләрне һәм квалификацияләрен бәяләү өчен шартлар тудырырга, белем бирү оешмаларында укучылар өчен һөнәри юнәлеш бирү чараларын уздыру өчен шартлар тудырырга тиеш. Көллияттәге заманча остаханәләр Мәгариф милли проекты кысаларында тормышка ашырылды. Елның иң яхшы тәрбиячесе Россия бәйгесенә әзерләнүнең иң кызу чагы. Бөтен Россия дәрәҗәсендә Татарстан данын Казанның 301 номерлы балалар бакчасының музыка җитәкчесе Юрий Шулятьев яклаячак. Төбәкнең иң яхшы тәрбиячесе титулына ул профессиональ хезмәттәшләре арасында барган конкурентлы көрәштә ия булды. Быел бәйгенең зона этапларында 100дән артык педагог катнашты. Тәрбиячеләр, музыка хезмәткәрләре, логопедлар һәм психологлар. Алар арасыннан 20-се генә финалга узды, ә иң яхшысы булып ир-ат тәрбиячесе таналды. Хәзер исә Юрий Шулятьев бөтен Россия бәйгесенең Пермь шәһәрендә узачак финалына әзерләнә. Иң яхшы мыеклы бала караучы белән хәбәрчебез Гөлфия Гобәйдуллина танышып кайтты. Без Казан шәһәренең 301 номерлы Әтәшкәй балалар бакчасында биредә 11 төркем эшләп килә. Бакчага 250дән артык бала йөри. Әтәшкәй балалар бакчасына килүебез юкка түгел. Күптән түгел Татарстанда бөтен Россия ел тәрбиячесе һөнәри конкурсы булып узган иде. Конкурсның төбәк этабы җиңүчесе дип Казанның 301 номерлы балалар бакчасының музыка җитәкчесе Юрий Шулятьев билгеләнде. Юрий Шулятьев Татарстанны киләсе ел башында Пермьдә узачак Россия ел тәрбиячесе 2020 бөтен Россия конкурсы финалында тәкъдим итәчәк. Участие в конкурсе мне дало. Конкурста катнашу миңа беренче чиратта бик күп кешеләр белән танышу мөмкинлеге бирде. Мин үземә аларның тәҗрибәсен алдым һәм шулай ук үз тәҗрибәм белән дә уртаклаштым. Башка коллегаларның тәҗрибәсен күргәч, минем эшем тагын да яхшырды, тирләнде. Шуңа күрә балаларга да минем белән кызыклырак була бара. Юрий Шулятьев уздырган дәресләрне балалар гына түгел, хәтта үзебез дә йотлыгып карап тордык. Шулкадәр кызыклы да, мавыктыргыч та, файдалы да үтә икән музыка дәресләре. Әнә бит сабыйлар да укытучы абыйларыннан күзләрен дә алмыйлар. Һәр сүзен йотлыгып тыңлый алар. Я активно сотрудничаю с родителями, воспитанниками. Балаларның ата-аналары белән актив хезмәттәшлек итәм. Алар үз балаларының музыкаль үсеше белән кызыксыналар. Без алар белән тавыш яздыру студиясендә дә йөрибез. Мин әле хәйриячелек белән шөгыльләнәм. Без балалар йортлары, хоспислар, картлар йортларына барабыз. Анда төрле концертлар һәм мастер-класслар куябыз. Юрий Шулятьев Казан дәүләт консерваториясын һәм Казан инновацион университетын тәмамлаган. Үзе оркестр артисты, эстрада коллективы җитәкчесе һәм әлбәттә мәктәпкәчә яшьтәге балалар укытучысы. Юрий әле искиткеч музыкант кына түгел, берничә дистә җыр авторы. Татарстан Республикасында балалар конкурсларын һәм фестивальләрен алып баручы да. Дәресләр мавыктыргыч булсын өчен Юрий Шулятьев төрле предметлар ярдәмендә уеннарны төрләндереп җибәрә. Балаларны күбрәк кызыклы уеннар белән җәлеп итү күпкә тышлырак. Юрий Александрович – это наш музыкант. Юрий Александрович безнең музыкант. Ул безгә бик күп бәхет бирә. Без аның белән биебез, җырлар өйрәнәбез, күңел ачабыз. Ул гармунда, пианинода уйный һәм тагын ул акыллы, бәхетле һәм бик яхшы кеше. Юрий Шулятьев гади генә фәннәрдән дә ниндидер яңалык уйлап табырга омтыла. Балалар белән төрле музыкаль видеолар яздырып, аны ата-аналар җыелышларында тәкъдим итәләр. Гомумән балалар иҗат ягына һәрвакыт үсештә. Хезмәттәшләре дә Юрийны иң югары баскычта бәяли. Юрий Александрович
очень отзывчивый, как Юрий Александрович хезмәттәш буларак бик ярдәмчел. Ул нинди генә юнәлеш булса да, һәрвакыт үз коллегаларына ярдәмгә килергә әзер. Ул безнең коллективта бердән-бер ир-ат һәм бик талантлы, харизмалы, ярдәмчел кеше. Киләчәктә менә шундый шәп музыкантка үз планнарын тормышка ашырып, Татарстаныбызга тагын да зур җиңү яулап кайтуын теләп калабыз. Курск өлкәсендә армиядә хезмәт итүдән баш тартып йөргән 30 егет ватанына бурычын үтәргә ризалашып, үзләре җирле хәрби комиссариатка килгән. Бу ничек мөмкин булган? Бу хакта кызыклы тәнәфес рубрикасында Нияз Рахман сөйләп үтәр. Мәгариф дөньясының сез әле күреп, укып өлгермәгән иң кызыклы яңалыклары, иң гаҗәеп интернет яңалыклар тупланмасы алда. Сәлем дуслар, көзге каникулларга да нибары бер атна вакыт калып бара. Димәк, сагынып көткән яллар якынлаша дигән сүз. Әмма интернет дөньясында ял юк ул, киресенчә, монда бары тик актив кешеләр генә шын йолдызга үрелә ала. Андый шәхесләр турында алга таба матурлык корбаннары Курск өлкәсенең Курчатов дигән кечкенә генә шәһәрдә гаҗәеп хәл була. Бередә җирле военкомат вәкилләре егетләрне хәрби сафларга алып китү өчен шаккатмалы ысул таба. Армиядан качып йөрүче егетләргә юлламаны тапшыру өчен 17 яшьлек Алина исемле кызны җәлеп итәләр. Бу чибәркәй егетләр яшәгән фатирларның ишекләрен шакый һәм матур кызны күргән егетләр аны шунда ук ача икән. Алина елмаю белән бергә аларга военкоматка чакыру кагазы да тапшыра. Шул рәвешле 30 егет бу чибәркәй корбанына үрелә. Хәзер военкомат кызга мактау кагазы тапшыра, хейтерлар кызны тәнкыйть утына тота икән. Соң, егетләр, сезнең матурлык алдында туктап кала алмаганыгызга кем гаепле соң? Йөз 90 ел элек югалган байлыкны кайтара Чилдәгәтендә яшәүче 12 яшьлек Сэм Маршалл тарих белән кызыксына. Нәтиҗәдә ул үзенең бабайларының шәҗәрәләрен өйрәнә. Баксаң, бабасының бабасы Джозеф Маршалл Калифорния рейнджерларының берсе була икән. Ул Америка революциясендә катнаша һәм колонияләрнең иреге өчен көрәшә. Сэм бу мәсьәләгә ныклап тотына. Хәтта интернетта Джозеф Маршаллның кылычын таба. Баксаң, ул узак еллар дәвамында бер йортта сакланган була. Малайның бабасы бу кылычны 72 меңгә сатып ала. Шулай итеп 190 елдан соң ул гаиләгә кире кайта. Менә сиңа кылыч бу Чапаев көлнәшерлек. Я Чапаев! Ты понимаешь, что я Чапаев? А ты кто ты такой? Бала белән утыру әллә нинди адымнарга этәрә хатын-кызлар гына түгел, хәтта ир-атлар өчен дә. Хатыннары урынына декрет ялына китү кайберәүләр өчен хәзер гадәти күренеш. Америкада яшәүче Даниэль Бендембо кызын карап шулай ук өйдә кала. Сабый белән утыру аңа эшен алып барырга комачау итә билгеле. Сабыйны тынычландыру өчен ул нәрсәләр генә эшләп карамый. Хәтта баланың урындыгының пылесоска скотч белән бәйләп куеп, аңа машина ясый. Нәтиҗәдә бала шуңа утырып йөри, күңел ача, өйдәге тузан да юкка чыга. Әле бу атнада балалар яраткан бәйрәмнәрнең берсе бит сүз, әлбәттә, Хэллоуин турында. Шулай ук Америкада Грег исемле бер әти кеше кызы Аданы сөендерергә була. Ул кызына бәйрәмгә уникаль кием әзерләп бирә. Әлеге костюм Zoom дип атала. Ягъни интернет аша аралашуга берничә куркыныч геройлар кушылганы күрсәтүче махсус экран формасында. Уникаль костюмны сез дә карап китегез әле, фото төшүләре генә ни тора бит. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз барлыгын исегезгә төшерәбез. Кирегез, карагыз, үзегез өчен кызыклы һәм файдалы мәгълүмат алыгыз. Барысыннан да белем алыгыз, әмма кабатланмас булыгыз, дип язып калдырган Максим Горький. Әлеге гыйбарә белән чыгарылышыбызны төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр